Түбән районы Югары Чаллы интернат мәктәбе. Гурьянова Роза Иван кызы. Роберт Миннуллин, яратыгыз. Яратырга килдек без бу җиргә. Яратмаган йөрәк яналмый. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел. Яратмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратулар булмый җиңел генә. Күңелләрне мең кат яралый. Тик барыбер яратырга кирәк. Сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Яратмаган кеше яратмасын. Андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк Тахир кебек. Яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны. Яратыгыз газиз балаларны. Яратыгыз туган телебезне. Яратыгыз туган илебезне. Бернигә дә карамый. Мәхәббәтсез яшәү ярамый.